Берлик, Татар Зиялылары Клубы, Спикер Идрис Газиев, Султан Габаши Зляры Буйлап. Кадырлы милеттешлерим, Мариям Султанова Акчурина Клубы узенен ішін давам ите. Бизнен Татар Дуниасынын бюйк шахысларынын биографияларын иранов, Куркем традиция гайленде. Султан Гаваший, Газиз Аль-Мухаммадов, Василий Виноградов музыкасы, Майджид Гафури либеретасын ігізінде іжатытбілген «Эшчі» операсынан «Негмэт» ариясы Йонграда. Бу язманы Газиз Аль-Мухаммадов 1935-шыншы юлны Мэскеуде ястыра. Тарихы язма, шынки аның язмаларан тавууу бик ауру болды. Бу, минае, Қазанда тавуу пластинка, пластинка, бик кадерле безнең өчен чөнки Газель Махаматов һәм ул чорда кешеләрнең реплисе белән икән кешеләрнең күп материаллары, китаплары, шахси бирләре, пластинкалары шул бақытта, алар барсада да юк иделе менә кемдер саклап калган Казанда, кемнеңдер э шорда шорлагындамы қояды. Біз әбетә билгесез шу кою күшегә рәхмәт әйтербез, чөнки шуның аркасында менә шу пластикны тавып алып, бүгенкиндә без шу языманы түңлый алабыз. Султан Габаши бүгенге безнең очрашуның темасы Султан Габаши изләре буенча, Султан Габаши изләренен. Заманысында ТНВ каналында мен алып бардым цикл Идрис Газиевта Димитә Мене шул циклдағы сонғы фильмнағын берсе бұл Султан Қабашиға бағышланған еді. Султан Қабаши аның язмышына бағышланған Қабаши язмышы деген фильм болды. Ол 2006 жылда екранға шықты. Әбігінгі кешеде енді мене шушы шул вақытларда жиылған материаллар негізінде, һәм шулай өк сонғы вақытлардағы ашылған материаллар негізінде, біз сіздің белән біргеләшіп әйдәгіз, менә шул туған вақытларынан алып, туған яқыларынан алып, аның сонғы күнлеріне қадар болған койлардан яшәгән, нинди дәстүрләр эшләгән, койда bilim алган, нинди иҗади эшмәсләре, нинди галтулар инде койгалар кешергән менә шушы изләр буенча бүген без бергәләшеп үтә идек. Султанов абыйшы менәнең портреты гаҗәеп карашае бит. Инде үлкәнрәк яшәтә түшелгән фото, анда күзләрендә акыл да бар, күзләрендә согыш бар, күзләрендә менә ишindəги bütün болмошо көзләрендә карашында чагылыш тапкан дип менә şu портрет каваремен. Бүген булачак бу фотографиялар барсы да Галимҗан Ибрагимов фисемендәге тел әдәбият һәм сәнгать институтының мирас ханасында заманында фильм түшелгәндә алынган өчен бу бик сирек күрсәттелек фотографиялар, алар арасында күпчелеге Султан Габашин үзе тарафыndan да фотографиялар бар һәм сез күрәсез, анда Биксирек мен басылып чыкмаган фотографиялар да бар. Шусы белән дә бу фотографиялар миңа өччә кадерле. Һәрбер милләтнең айырыкша моны өзебезнең татар милләтеннән килгәндә, аның булмашын, аның дуньяда милләт итеп күрсәткәнен, аның шәхесләре оша, аның тормышы оша беләсез. Менә шундый шәхесләрнең берсе ол мәррифатчы, музыкант, композитор, укытучы хармейстер, музыка бельгеши, султан Хаваши, султан Ахмед, Хасан Гата улы Хаваши. Анын куп карлыгы шынапта гачап лендере, ул куп элкалерде ишли. Халык жерларын жия, хорлар ишин ишкерте ул жиган халык жерларын. Минә без Султанлы гәүһәбешиннең менә бу фотографиясы 16нче елда булганда сулаба шаулында. Менә шушы аның гаҗәпләндерәчә белән балачактан алып соңгы көннәренә хатлы ул һәр вакытта да эш, һәр вакытта да нинди генә эшкә кулу бармасын, уланы җиленә җиткереп башкара. Ул шул тирлим күпкырлы, аны мен чагыштыры менә Шәриг халкына Шәриг хас болған энциклопедияти дип атар Şenki ul şu мәгънәсендә бүтән гыйлеме белән, бүтән булмашы белән менә шушы сыйфатларны миндә күрсәтә. бит Габашиләр династиясеннән чыккан кеше. Ә отда Габашләр династиясы илгерликтән, әбит данлы династия, дин ахлиләрен тәрбияләгән династия. Менә Солабашаулында мин булганда, менә әлегендә булды, анда йорт сакланган иде, әл бар, Габаши туган нигез. Гаҗәп Сула башта туа 28 январ 42-ншилын бурай райуны Шалкак аулында бухват була. Фажигайлык, елбеттан, язмашан. Шалтлыкла да житайлык була, лякен фажигайлык али житайлык Мен амин сізге укип китиридым, бюгін Нажар Абин Нажминин ғажаиб бір шығыр бар, ғабашыға баушылынкан, кәкүк тауғшы диба тала ғул шығыр. Габашы қаберін излеп, темір Арыслан белән ике зиратта йөрибез. Бигрек яп яш үлен. йыллар йллар без акоплар قазыдык җирдә ушлап, эмндә бел шит кешегә кайбер казылган шалқақ. Һәр қабер җилнең ярасы, төзелми торган яра. Кайдасың ул? Көшідән бит қабер булса да кала. Урап, урап, дип, сорап сырап, Янаша, ке кюк кышкара, Ул кышкар Ул мүнглана, Тотарша, башкыр Эй, ул мүнг, Жыр, яқын кибик, Тиг бізге, бізге гіне, Хуш, шалкак, Ка кюк таушы, Гюзегіне, гюзегіне. Шыннапта, мене Сулабаш аулында тува, Анда 1891 елның 1-5 майында туа һәм шушында 1-билемен ала. Мәдреседә әти исми мәдресесендә, шуннан соң 6 еллыкка Мөхәммәдия мәдресесендә Султангабаши билемен дәвам итә, Казанда. Шул чирдәү генә ул балачап танык музыкага, ашык. Ул үзенең иптәҗ дусты белән скрипкада эшләп карыйлар. Ә э Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укуганда ул Мөхәммәтчә, ҡорт, мәсжид ҡорттарынан булған Мөхәммәтчә ҡорт. Әҙаманда ул бик скрипкада уйнаучы, музыкан булған. Менә ул аның яна билән шу скрипкада уйнауын иренеүен дәам итә. Соңарאַксىز күрәсез бер фотода мише китерп ул пикникта әтиседән туғаннар, яҡыннар белән бер пикникта скрипкада уйнап тора. Хазрет ул билгели кеше. Ул чынлап тарихта үзенең зур урынын, тирән урынын калдырган кеше, тирән эз калдырган кеше. Ул озак буе Уфада диния нәзаретендә казый булып эшли. Ике тапкыр килә 19-нчы гасыр озагында һәм 8-нчы елдан алып 15-нчы елга кадәр ул менә Уфада яшиләр алар менә шул гаиләсе белән һәм шул Уфа шәһәрендә инде Султан Габашиның, Султанның дөньяга карашы, дингә карашы, музыкага карашы җанлап кына формалаша башлый. Әнисе дә Шамсырый Абыстай ул үзе дә мулла нәселеннән, үзе дә төптән килгән билемле муллалар нәселеннән. Хасан әтисе Мөхәммәд хәзрәт Мухаммед Мулла ул Казан артында Казан якларында бик танылган каллиграф булган. Коръанны бик матур итеп яза кеше киши була дан Казанга. Ул якларда гомумән Коръанны нәтүгел кыягазлана ту, кабр ташларында бик матур итеп язатылган шунда усталар булган Қазан артында мен мен сола башта булганда алардын зиратларын да зират кылганда қаберлерин Мухаммед хазиретнин қадрын қаберин зират кылганда мен көрдім мен да шынап ташып кеттім искиткеш матруй теріп ішләнелгән таштан уйлып чөкуп яртылган менә шул Қуръан аятларыда исемләре ээ шул исленгән кешеләрнең шул әйтеп мен әйтып уздым Хасангата фотографиясы Ниндей ашык юзлү акыллы киши экен көрүнүп тура. 1908 жылда Хасан Гата гаиләсе белән Уфага килә. Алар Тукай урамында мәчеткә каршына йортта аларга фатир бирәләр. Ол инде ики гене мене бүгүн күндө Османия мадресеси ики котла сиз билесиздер, ол тукай иң йорту, сул яктан барганда таш, кызыл таш йот, мен шуннан, ики йорт, бу якка табан, үскә табан, мен ашы шу йортта алар яшегәннәр. Һәм шунысы, элекке хуҗалардан бу йортта калган фортепиано. Султан белеке чакта мен ашыл күшкән җылны инде, барып төртә дә, барып төртә дә, барып төтә икән ойнарга тартылып тора. Чөнки ол инде Казанда нидерә тәҗрибәсе бар. Иде эйттебез дә скрипкада усты белән ясаганнар солла башта һәм шушы тартылым, шушы музыкаға. музыкан булып китү төтөгел. Гөмумән, менә музыка белән кызыксыну. Шунны күреп алып, Хасамгата хаҗирет Уфаның иң яхшы укытучыларыndan болған, фотопиано буенча укытучыларына булган, музыка укытучыларыndan булган Нина Васильевна Соколованы өзинең менә Султан Габайшигә алып килеп йорт ташлап әйтәп, байтак еллар менә шулай труп, өзеннән фортепиано, теория, музыка теориясы, музыка грамотсы менә музыка кагыаллышлай беләрне менә шушы Соколова ханым аңа өйрәтә. Һәм һәр вакытта да Султан Габайшинең әтисеннең үендә, Хасангата хаҗиратның үендә китапханә була ул слава баштада да бик зур китапхана калды монда да фара килгәндә дә күп алып килә шушы китапханәдә бер китап гавашыга гавашын күзен үзен җәлеп итә булса рыбаковның танылган этнограф танылган фольклорист 19 нчы гасыр сергей гаврилович рыбаковның Музыка и песни уральских мусульман с очиком их быта деген китабы. Аллаға шикар, мы на сунгу илларда ул китаб, иди яңын уфада басылып шықты. Э, Шуну ишин без яқыннан таныша алабыз. Э, мен мене, өзі мен де, гүлмей э, башлағанда, анын бұл архивларда ғына Козанда, Лобачевский сүміндеге университет мерасханасында, шулай ук мене бізде, э, Валиди

Чинки ул аның шушы өзе дә аз аксиле мине бик аптараткан ошо нишеге татар киләрен шушында кил тилке екен. Татар киләр тилке екен. Руст мен. Менә шуның ичендә ул инде нота яза башлаганы белү белән ук. Әтисеннән, әнисеннән үлгән киләренә тирки башлый. Менә шулайтып, менә шушы шушындай тәэсирләр инде Бүләчәк фольклористибыз безнең булачак халык җырларын, татар, башкорт халык җырларын җитлаучы кеше болып формалаша. Ул әлбәттә Гәлиәм мәдрәсәсендә окуп киявырсын. Чөнки безнең менә алдынга мәдрәсә, Гәлиәм мәдрәсәсе. Уланда шул мәдрәсә янында штылған Галимҗан Ибрагимов алдынга укытучы, аның ярдәме белән менә шу әдәбият һәм музыка түгәрәк уюштырула. Бütün йылда музыка ялгырый. Сафику даш үзенин истедләрендә дәресләрдән соң, дини дәресләрдән соң, башка фәнни дәресләрдән соң безнең Гәлиә мәдрәсәсе музыка скулын хәтерләтә дәреге дип чынапта 1нче йылда музыка яңгырык, уен коралларының да үниләр, э, татарлар, башкортлар, кыргызлар, башка милләт шинкешныпта ул вакытта түрк милләтләре, татар-башкортта да, ул башка Урта Азиядан да, Кавказ арнаклан килгән кешеләр, студентлар, шәкиртләр укуган. Анда үзләренең хоры, үзләренең оркестры. Белгелим Клемент исемле Дирижёр начал Ибрагимов, Галимжанов, Варшава консерватории сан ташлаган профессор. Менә ул, э, кәлла уен хор уйштора, менә шушында чинәп, чин мәгэнәсендә бу Татар Башкорт сангатының ийбейт башлангыччыры. Мене шунда күренлекле актёрлар, күренлекле язучылар, музыкантлар менә шушында үзләренең билемен алып беренче тапкыр менә шушы Әлбәттә, дини bilimдә, һәм шул вакытта дөньявы bilim, музыкага кагылышлы алып, менә шулай итеп зур кешеләр, зур сәнгать кешеләре булып үселәр. Менә мондай менә күрәсезме, кыллы ансамбль, кыллы инструментлар ансамбле. 9-чы 1990- 1909 Уфада әлеге вакытта сәнгать институты До вариантлар җылышы, До вариант бинасының концерт залында менә шушында беренче татар кишләре, әдәби музыкаль кишәр уюштыла башлый. Аның беренчесе була кышкыны 1909-нчы елда. Менә шунда беренче тапкыр көр. Султангабаши шушы концертта шушы кишеде котнаша аккомпаниатёр буларак, ул инде Шактыда найебет уни фортепианда һәм пролу вакытта өзенең яза башлаган кай бер пьесаларын уйный башлый. Кайгы, гяшлек дип аталган пьесалар, кайгылансын шатлык, менә шундый пьесалар һәм Шушы бир концерттардан соң, бир концерттан соң, инде соңра, 14-нчи жылдардагы концерттан соң, э, биздин ул вакытта Уфада болгон шагыйрыбыз Сагыт Рәмиев үзүнүн бир макаласында булай деп яза. Габаши изинде биз биринчи композиторыбызны тәбриклибез деп яза. Менә биринчи композитор дигән сүз Сагыт Рәмиевнең әйбет Султан Габашигә булган. Андый әле безнең татар дөньясында булган әйбер юк. Бәя юк. 你们叔叔死不认得。 Кадерле, чөнки беренче тапкыр егезен зур үмед белән әле вакыттар Европа Европа рус композиторлары үрнәгендә, рус музыкасы үрнәгендә анда халык җырлары бар. Әбу шығып, шығып, Саңның, ә бу өзеннән чыгып, чын мәгънәсендә фортепианода чыгып, Дворяннар сагынның, мәгънәнең җылышының зур залада уйнауы ул инде икенче дәрәҗәгә күтәрә. Шуның өчен дә аны үзе уйлаган, композитор, композицияле ите булу, менә шулай тәз зур Сағит Рамеев. Сағит Рамеев ол білгеде, ол музыкада жер мәңінәсі, жер сәңгәтіне бік қорашаның яқшы әм нешіктіп етім, тәліпшан кіші бұла. Шынкі өзі бік матур жер жер. Өзі бік матур жер жер. Шынкі оның жерлауыта әселінде заманасында Абдулла Тоқай милли мұңдар шығырын яза. Сағит Рамеевнің жерлағанынан соң, оның башкаруында ештілген 52 кейкейінен соң, э токай үзеңнең милли күлләр чыгарын яза. Ишеттим миң кеше берә ярлый. Кем ярлый? Муллыкы менә шушы Шинәп та Шин мәгалесендә менә Сагыйдрамиевның шулайтып бәйберү, тагы да күпәрле итеп композитор аны беренче композиторбызның тәбигый иде. Ул безнең өчен бик бик әһәмияткә ия. Шулайтып композитор дигән сүз булгач, без әлбәттә композиторның ин танылган җырлардан булган шул ширларда э танылу алып, аның беренче э-э җыр романы жанрында ишетілгән язган Кәкок җыры. Сез инде аны беләсез. Менә мен сізге бүгін тәкъдим итәм Кәкок җырының бір фрагмен э-э таңларга Ол итәм. Ул җырны менә Күтәнгә язма, Татарстан 90 елдан алынган язма. Нафиса Васильева Татарстан халыклары тиксез башкара. Ул вакытта ол көрнекле татар җырчысы һәм Татарстанның җир һәм бию ансамблы, дәүләт җир һәм бию ансамбы белән хөртер кими белән бергә менә фрагментны

Шур жыр білянгі няда, біттен жырлар юазмаса да, халык жырланын жыримаса да, шур жыр білянгі няда, тарикка калып-каратырған калған кэши Султан Габашши. Уфа га кереку айтып, шуны айтайсим келе, Султан Габашши тағыда дунявый белім ала Уфада. Ол, 14-нши илдан алып, 11-нши илға хатли, окий Уфадағы реал училищида. Ол аны 7-ді илды 4 4-ді и экстерном. Хем шушы реаль училище ул эрекинде коммунистик һәм аксаков уран нарешатын да завод барбит шушна казал кип казал кипештен тузбиан юрт бина мен ал бина бар мен шушында булган султан гавашы шушы шушне реаль училище да укуган шулайте ул инде дини белем ала дүниявы белем ала бик бай тәжрибә туплап ул Казангата хазрет сәламәтлеге нәшерәл сәбәпле қозылыктан туктап Казанга қойта, сулабашка қойта. Шулай итеп менә алар белән бергә ул сулабашка қойта. Казанда 15-нче елны ул керә Юридик факультетка, университет университетының юридик факультетка экстерн белән экзаменнар биреп шулай дип, ул анда 2 ел укый, тәмамлый алмай чөнки ул 2 ол елда ул хәрби хезмәтке чакырылла. Э, аңнан инде гражданнар сугышы алды булган чак ише алтык вакытлар, ул хәрби хезмәттан соң Казаньга кайтып анда ишин дәвам итә. Менә шул чорда ул Яши авылда Сулабаш баша өлендә. музыка яза. Оланда өзенің физгармониясы гармониясы бола. Мен ашында театр үшін мәхсус музыка яза. 1917 жылының мартында көрінді актер, татар театрының атасы болған Ғабдулла Кареевтің бенефисі оңайынан Сәйер тұрпысы қойған Зүлейха спектакліне оригинал музыка білен бізді. Мен әбірінші тапқыр, біз Индоран еще на композитор был, оригинал музыка улан не хвалил зерларгана кулан, а оригинал узину музыка с неза, манеш ушну еще не обязан композитор деб это орган бар. хоку кузбар. Он сегодня читал до фетхи бур нашну тахри зехре, буз дигет пьесалар буинча кулган спектакльдер да ул музыка блен бизи оригинал музыка блен бизи. Андага зерлар, альбетте халкунгл не бик кире, она барсада окшаталар. Хемене мин үзимнинг шул фильмда той жерин сізге тақдим итем. Мен шу шу язмандин Сайырар асыл кышлар конад куағыб Бір кит сенде бер бір койтырсын Дуған илляріңни соғынып Атам бивген арғамағы мүрген Харчы серлиген киті балған туйгар Киле яшгы мүрген бірген ах Ат суларны юзеп кишергә лә, Бздай салкын суын ишергә лә, Йысыл зелей хадай Уйнап келеп гөмер итәргә лә, Кишер микән кара юрган гөрләп торган сулардан, Берен гөлмән берен хурдай мең яшәгез зәһрә сахралар гашык сам бураны кум буранын кише булама алдырым ише гадет юлаларын сағынып сагынып кеткен туйларын кос канаты кат кот була ир канаты ат була көтәр күтер кесен күтер яшми кешлер хакына күтер күтер кесен күтер яшми кешлер хакына Мен ашу шундый җырлар, көйләр язып, бизәп, төрле спектакльләрне 20-нче елларның башында инде чынлап та тагын да алам. Без Султан Гавашның шул җырга композитор булып формалашуын әйтә алабыз. Нигез бар, чөнки чынлап та үзенең тырышлыгы, гаять тырышлыгы белән. Уйлап карагыз, аны махсус музыка мәктәбендә махсус музыка әйтергәндә э, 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 уку йортында укымаган, махсус белеме булмаган, э, шул тиклем менә Соколовадан алган тәҗрибәне, bilimне үзеннең тырышлыгы белән өстереп, һәр вакытта да үзеннән эшләп, безнең менә шушы композитор дәрәҗәсен алып барган кеше. Әлбәттә менә шушы туплаган барлык тәҗрибәләрен ул кайсы ярдә куллана, ул Укытучы белән Чэнкяның ганаи хөнәри белеме буенча да укыта бала, реалы училищеда алган белеме буенча да. Ул аршада, педагогик училищеда укыта, Казандагы педагогик техникумда укыта. Шулай ук Казандагы музыка, шәрик музыка техникумында 22 елдан алып 32 елга кадәр укыта. Хәм менә шушы Техникнең ук монда утырганда, инде менә хор буенча, хорга, хор сангадән, хор сангадән югарылыкка көтәрү буенча үзеннең тагыз, тирән изләнүләрен башлы һәм шул юнәлештә бик нәтиҗәле эшли. Без беләбез, Революция кадәр менә шу галия хор булган, оештырганнар. Әйе, ләкин анда унисон җирләнәлгән бер Біздің, ғумвэн, біздің традицияғызда манодия диган бір түшінча бар, ал бір тауш білян жырлау бізді. Уки тауш, уки тауш білян біздің холокда, ғадайты яберту, ул Урусыларга, хос Европа холокларына, башка холоклар, Рузин холокларына куб таушылы. Шону ішэн, біздің сангатта, біздің іштим сөйлеттіде ул безнең күп тавышка корылмаган. Шуның өчен Султан Гавеши беренче тапкыр беренчеләрдән булып ул хор хор сәнгатен, хор башкару сәнгатен менә шу күп тавышлыга күп башкаручы күп башкаручылар белән бергә күп тавышка бүлеп Мен аш ушы баш. Ул гына түгел, Европа стилендә түгел, та ә фақат үзенең стилендә, үзенең эзләнүләре арасында миллилек булсын дип Милли яктан. Шуның өчен хор оештыра техникумда. Гомен революция вакытында, революциядан соң 20 елларда хор белән җырлау ул менә массы массыга чыгу, массы күләм рәвештә хор революцион җырларын мәйданнарда җырлау ул кирип киткән була. Ә менә шул чорда татар җырларын эшкәртү, татар көйләрен революцион татар җырларында җырлату менә шушы өлкәдә әлбәттә Султан Гавеши зур роль уйни. Меня я зашел в этот хамерхан, я говорю, меня бер концерт я сгнал Султан Ахмед Габаши жить, я сенда жик турган хор башкару унда газерлар концерт элишнинг ин казакла номерлар булуот урунда хабарите. Габаши шкеткен татар халк газерлар хор бик нишке башкару нем тамаша шилар зур лезет, нем хозурлук билен тангловлар турында яза эдип. Sultan Gavashi'nin mene şu şu şeldağı xor e, işin yazılgan kuay bir partitorları olar kütü gülendi. Kozanda mene şu şu mene etken e, tel edebiyat hem sanat institutu'nun mehazhanasında soklana. Gavashi yüzünün şeldağı xorundağı salisklar seletli yeşilçiler bilen ayrışa gururlana şular arasında Sara Sadıkova hem Хобаши үземнең спектакльләренә җәлеп итә. Бүз егет спектаклендә Сара Садыкова беренче тапкырчыга. Яшкыс. Бүз егетне сахналыйштырганда менә шушы сорауга Сахип Жамал ролен башкару килә. Султан Габәши менәргә бик шаттана чын шул тиклим, тиклем аңарга менә беренче сораны беренче тапкыр ишеттү дә аның тавышына гашик була. Бу үзенен хатларында Ул үзенең чыгышларында һәр вакытта да аның киләчәге зур дип, өметле дип һәр вакытта да ассызлыкла бара. Менә Сара Садыкованың менә шушындый колфаклы сандугач дигән китабы минем китапханәдә бар. Менә Сара Садыкова моны соң гөлшат апа язган. Монда да гавеш турында Сара Садыкованың матур истәлекләре шул вакытта аларның мөнәсәбәтләре, хатларына, ниндидер хатлары турында да. Менә мендә сөйкле шәкертем дип яза. Үзенең визит кысын бүлә иде. Султан Габаши. Яш Татарстанның яш талантлы сөйкле шәкертем сара. Күптән түгел генә синең исемин игъланнарда язылмый, газеталарда басылмый, телдән телгә йөртелмейди. 1921 елның 1нче айының декабрендә син 1нче мәртәбеее сагып җемалы рулендә сахнагә чыктың. Чига чыгышың белән Казань халкының мәхәббәтен, татар матбуатының диккатын җәлеп иттең һәм бүз йигед киюләренең ике үліш артуына сәбәпче булдың деп яза. Киюләр чишмәсә мин киюләр чишмәсә дип чыгарганнар Султан ғабашу үгізі түрін дайта. Мене күйлер шишмасы дип шығарғаннар. Мен түгіл үл күйлер шишмасы, сара үл шишма. Мин шул шишмадан келген күйлерні ула куип шул күйлерге. Татарның башына ағыз ошы ғынамын. Мене нинди образлары, шундый бай, мене шо шулай иттер, гажайып, мене бірінші тапкар, опкага шо шуна, мен шул текліп образлы иттеп, шул текліп матур итеп айта білген, яратып. Хэм, мене шо шо эйтімде де біліп неп нише неше гиттеріп, ешкі дүниясының матурлығы тұрында сұлтан ағашының. Неше аның иқтибарлы болуы, мәхаббәтлі болуы, айбет, нешке күнгілі шулай иттеп, мен Сарасадыковының сізге Тау үшін ештіресім келе. Тезгене бұлса да фрагментін. бигрек матортаушы, тауши бит. Шуны чешмек кебек. 30-й илда, али ол Мескеуде булганда, ешкана Мескеуде, не ешкана Мескеуде, Мескеуде, оланда, 22-й илдан алып, 28-й илга кадар Мескеу консерваторисында оқи. Мена шуша, бөз егеттен сон, Султан Гаваши эйте, сенгелем, шакертым, сенга белем керек, сенга оқырға керек. Эйте сене, хакимә ббілләм бергәс е қазағанды қазанан жеәрәбіз мәскскеәшылай йтеп алар, Татарстан хөмәтінә барып алардан рөхсәт алып аларның стипендиясын болдырып, хөкүмәт стипендиясі болдырып, аларның жеәрәін бәскәү консерваториясын қырды. Сора, қала хакимә түзәлм аның сәбәбім білмейем, ләкин ул ташылы айтырға мәжбір боллар. Ә сарасады КВ инде. Она, мана шо ж, ики кызыны джибергенде, Султану Габаршойте, сіздэ талант бар, Аны югалтмаз әмитмәскә эмитмаз га керек, кересін ше, оннан файдаланар га керек, ана тарбия етар га, тағында зурайтыр га керек, артистка, оупер артистты булар га сіз зур артистлар булашақсыз, талайсағыз, диган, дейб яза хотта. Хабашинин хатларында устазны укытучыны гаҗәйп хастәрле, койгыртучан, әтиләр кебек койгыртучан, татар балаларының киләчәге өчен борчылган, аларга үгет, нәсихат биргән иң якын кеше үлкен абый итеп күрәбез. Менә хатларында кайбер Сара Садыкова язган бер хатында гаваши бала итеп яза. Татар дөньясында моңарчы күрелмәгән зур талантыңны син гылми белем ярдәме белән тагында куәтләндерергә, тагында зурайтырга, киңәйтергә тиешсин деп яза. Э җирчинин ул төбендәге бәйәне бирә. Ах, ул тавыш никәдә никәдәр моңлы, никәдәр үткән ул тавыш, ул турыдан туры йөрәкнең иң нечкә җирләренә суга, суга да тирән тамырлар бөтен нервлар буенча йөгерә. Бөтен хиссиятыңны били ул тавыш. Шуның белән бәрабәр нинди йомшак ул, нинди рәхәт аны тыңлау дип яза. Хатында Бу тавышның киләчәге өчен дә борчыла. Ә менә үзен шушу шушу катында яза. Шул тавышлар, шул таңтар хәзер югалсалар, мин ничекләрмен? Үзе мин ничекләрмен? Хушыгыз балалар, хушыбыз. Ә инде тагын бер хата минем өчен дә кызыклы, менә уйлыйм сезнең ичендә мәсәл мәскәү шәһәре ул. халык sayın сайын кафэлар, рестораннар, халык тулы, ашый ише абыйгелмесиләрнеп заманнар. Ул мине тем шаратлар аранда, кишләрнең тагында, мәскәү кызлары сезне күңелләштерә башлар. Сизнең дә шуллар кебек буласы килә башлар. Ә әфендиләр, олай битлек Казандагы төштер-төштер кип йөргән йымакойлар түгел. Кара гыз, Saklanıgız kızlar. Kulağak sola kürmegiz. Olarının elbeden tatlı sözlerine aşağını kürmegiz. Bir gerek saklanıgız. Eşki meclislerinden. Onda hal bulurluk bulsa, barmağız ol meclis ki. Eğer onlamastan barıp iş eleksegiz, eşmegiz. Hiç bir nersi. Bir tamşısın da ola kürmegiz. Müne şuşunday hatlar üvetlerle şınlap da. ey bit, ustanufkı bir ey bit тербия бу безнең менә татар хатыннарына татар хатын-кызларына соф булган ибит, сыфатлар битенди. Сафлыкны, әдәплекне саклап калу һәм шул вакытта белемалу гаҗәеп ибер. Султан дига бершеннең әлбәттә 30нче елларда ул уфагы киле, ләкин аның гадиреле аның Төрмышында, ятында зур вакыйгалар була. 22-нче мәнем Казанга га баш үзейте. Опера язу уйы белән генләнеп йөргән Газиз Әлмәхметов Казанга килә. Чинки ул вакытта инде Газиз Әлмәхметов танылган җирше, Урта Азия якларында гастрольләр белән җилегән кеше, Кавказ операларында, Әзербайҗан операларында катнашкан, анда җырлаган җирше. Шуның өчен ә ул шул тиклем зур опера язу. Татар башкорт темасына опера язу һәм ул Казанга килә. Казанда аны Султан Габашигә үзенең язмаларын алып килә күрсәтә. Оланда көйләрне һәм андагы истәлекләрен тизеп номерлар белән генә күрсәтеп, Султан Габаши Ой, газис, блай, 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 номер лапкана, убит опер, кинсей, блай, анда, сюжет, блай, блай, анда, номер лагана, блай, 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 анда, музыка, анда, мана, урос операларын кара, шитили опер, ланкора, кинсей, рек, эй, дебис, уйлашик, тип, шлай, тип, Василий Виноградовна, желе, Музыка техникум Александр Литвинов деген дирижер журну анда укутушыны кишли желе һәм хэм. Шушлайты олар Сония операсы сын дешли Сония операсы бит тауга да Сара Садайковилен бейлі. Шенкей Сония партийцин габаши факад Сора Садайковин таушын іскалып, Сора Садайкова га бағышлап, іжад 1925-нши Сония операсы сахнага ішчыга. Оны биг жылы идиб кабул иттэлэр. 52-нде Кэрим Тинчури нисмін дэгі театринда бинада ұза ул опера сахнәгә чыга. Төп ролләрне Газиз Әлмөхәмәтов, Ахмәт Хисанов һәм Султан Габаши үзе староста ролен башкара. Ә Сара беренче премьерада юк. Ни өчен юк Чөнки Сара ул вакытта Мәскәүдә кеү бешек Анын 25-нче Эльфия апа туа бүген Эльфия. Исен соулсын Эльфия бүгенге ул Сара Садыковның фондын җитәкләп бара.

Ол 19 яшлык кызыкай. Сәнгать училищендә Лидвинов һәм башкаларда тиз арада гына бик аның акценты да була. Ул мишәр шәрәк, сөйләшкән, чыкылда җырлаган кеше Зөһрә Байрашева. Ләкин менә шушы оперны чыгарга кирәк, тиз генә йөрәтә партиясын, телестендәшләр, музыкасындәшләр. Кот кара Зөһрә Байрашева. Зәһәрәгә байрашыбыз чынлап та киләчәктә зур җырчы булып китәчәк. Опера театры Татарстанның халык артисты, профессор, опера театрында озак еллар Казанда җырлаганнан соң ул Нәҗип Җиһан исемендәге әле ул вакытта Казан консерваториясы ул вакытта әле исен консерваторияда Казан консерваториясендә камера җыр бүлеген алып бара, андагы шушы җыр сырларын өйрәнү буенча һәм Бездә институт ачылгач, Заир Галипович Исмагилович аны Исмагилов аны шақыра вокал кафедрасына уланды узак еллар 15 ел укыта камера музыка, камера вакал класында. Менә мин бәхетле кеше, чөнки мен зарегә гәрәй кызы байрашыбада ел ярым укып калдым. 66 тирле ул белкәй генә буйлы шунда елкен яшта инде ул вакытта. Шул тил кем көп билгән, шул тилде музыканы яраткан һәм бізге һәрби нишкәлекләрнең, җирнең башкару нишкәлекләрне яраткан. Һәм беренче тапкыр аның классында мин Мансур Мазафаровның Юсе мәҗедән Рамазлан җылы белән başladım. Менә мин аңа рәхмәтлемен. Шимки шынлап да аның менә бүгенге көнгедә күз алдында аның нише китерлеп безгә өзени Тәжірибесі білен ұртақлашу, нечек түзетларға керек, композиторлар тұнында сөйлеу. Қызғанышқа қаршы, сонғы күртқа қатты біз анда ұқи алмады кенде, шул ұзақламай біз қатнаштық жегіттер білен, вокал бөлгенде ұқыған жегіттер білен машиналарға тиіп, жиғазларын, олар мені не ғафури ұрамында яшылар еді, ғафури Пушкина шатындағы ұртта шылайды біз аларына мәтән әбрләрнең чыгары библиотекасын китапханәсен, җиһазларын, башка әйберләрне без арамыша әйтәп казанга, узап түшенки ул казанга кайтып китәсе ди телек белдерде. Инде үлгән яштайы узакла мында да бер ел ярымнан соң вакыт булды. Ләкин безнең көнгілдә әзерә ярый коз бик якты күңелле якты ашып, чын мәгънәсендә зур профессионал болып хәтердә калып калды. Шул вакытта коян беләсең инде аның кырында әйбәт шундый кешеләр белән эшләгән. Әлбәттә мин без рәхмәтле без менә Газизәр Мәхәммәт һәм Султан Габашев Казани дигән китапта Йолдыз ханым Исәмбәт Зөһрә Байрашевадан интервью алып калган. Әйбәт ничек итеп эшләгән чырлары, бергә оралашкан чырлары. Без инде студент вакытта білмейбіз, белмибез бит. Кырбызда йөри, тере тарих коян беләсең. Әле бит без икенче максат куелган сәнгать институтын бетү. Ләкин бары бер дә менә без бик рәхмәтле без. Менә мин рәхмәтлеме безнең тормышыбызда. Үзегә керек кызым без һәр вакытта да кафедрада үткән укытучыларда бик яратып, бик сагынып искә алабыз. Шулай итеп, Зәһрә Байрашева кантуз яшлык операны коткара алып чыга. Албетте операнын җитчсез якларында күрергә мөмкин чикяның иштәлеге дә тематикасы да бу көн күреш темасы белән генә бәйләнгән, яни индедер зур күләмле, тирән сюжеты булмаган, ләкин шул вакытта ул беренче. Менә һәрвакыт бер көчендән торгыра, ул беренче сахна әсәре бу жанрда диге сахна әсәре. Аны башкарып чыгаралар. Соня операсы менә 26-чы елда гакуылган постановкасында инде Сара Садыкова үзе җырлый сарасады кіп қатнаша. Спектакльлер опера театрында, һәм шул бақытта Алафузов театрында, әлі ке Татар Милли Ешлер театры та әлі ке көйлаш әм андадамына шул чиратлап. Сара Садыкова, Зыгря Байрашева, шулайты бутызы чилга кадар, ищ постановка, 3 куйлыш үтеп бу спектакль, сония спектакле узынын тарихта эзин калдыра. Sonuç spektaklde tağında Gazel Mahmut ile birlikten Ziya Partisi'nin başkara Sidik Aydar diye bir kurnevi tatar artisti. Kazanışka karşı olduğu yaşlı ki de baralekin ol zamanında Salih Saydaşev'nin ing yıldızlı vakıtlarında ing tüp анын тавышына багышлап, анын тавышын күз алдына тутуп язылган партияны башкарган киши Батыржаны да, Булатты да, мен шулук шул эл спектакльда юлчу да, мен шушы Сиддик Айдаровка багышланып, биз албетте Сиддик Айдаровны мен таптым. Сиддик Айдаровның 2 язмасы язылып калган. Ул да консерваторияда башка татар опер студиясында укырга бара, ләкин Заплам вафат бала 39-й елына ул консерваторияды опер театрға аны ниятләп, аны таушы бик күшілі бола, ләкин қызғанышқа қашы, мен әшілай тарих язмыш шындайрақ. Әміне Сания операсында ол ғазиз әл-Мәхамәт білен икәуләшіп, бір-бір ақылы дегенде, мәшіл зия партиясын башқарған кіші бик танылған Сиди Вайдар Татарстанның заманда танылған артисты. Тиренес қалдырған театр тарихында Айруша Сейдашевның музыкаль драмаларында. Султан Габаши, Василий Виноградов, Газиз Аль-Махаметовның мене біз көребіз Лидвинов утра, Василий Виноградов, Султан Габаши, Газиз Аль-Махаметов. Мене Лидвинов. Василий Наградов, Александр Левинов, Вапаши, мне бу фотография оларның <sighs> мне шул шуларда тушилиген, хэм шушы вакытта тағыда бір исеп, тағыда бір опер язу, хэм олар мережаға тетелер, язучы шағыр Мәжид Гафури дейе. Мәжид Гафури, махсус рухсат алып, чакыруу алып, ул Уфадан Казанга бара. Казанда мына шушы эшче келешек эшче операсы боюнча кызу эш башлана. Операның биринчи спектакльләре 30-нчы елга мына сония спектакльләр куйылгандан 30-нчы елга постановкалары шул вакытта февраль айында куйыла. режиссёр булып чыгыш ясый анда Хаким Сәлимҗанов, танылған бүйек біздің театр режиссері Марсель Салемжаловтың әтисе, дирижері Салих Сайдашев. Башқарушылар составында Нигмет Рулин, мына тыңда болдық біз, әлбетте Ғазиз Әлмахаметов ол енді алыштырмасыз шындай бірден бір башқарушы Нигмет Без ул чыннатта ул Нигмәт Арясын без үзебезне студентларга да җырлатабыз. Мин үзем дә заманда җырладым, һәм язмалар да эшләдек. Менә бу габарь язмашы дигән фильмдә дә мин ул җына инструменталь трио белән яздырдым. Гаҗәеп тирән, гаҗәеп матур әсәр чиң мәгънәсендә ул менә шул тирлен тора алып Ебит аны ира тоушланган теннерларда, баритондарда, басларда башкара. Ебит концертларда да жылалла, ул халык жыры кебек шулай деп биздин кабыл ителишү хатлы халкыны яратты. Нигмет ариясын инде мене, менин атаим менен мархум Ебит Узеде шу хатлы ауылдагы кишилерде. Ей барысы, мен шу хатлы яратып башкаралар, яратып жерлер тирен оригинал мотор музыка. Академик музыкаль билеме булмау ул Султан Габашинның әйбет музыкаль яктан, музыка тарихи ягыннан, аның татар музыкасының келешеге турында, аның үсеше турындагы сорауларын ачыклауга бер дә әйтегендә зыянытмый. Киресенчә, ул һәр вакытта да үсештә. Һәр вакытта да хәбәрдар булып тора. Рус музыкасы дөньясында нәрсә бар. Әйе заман музыкасында, заман нинди опералар рус, нинди симфониялар язла. Хәрә вакытта да хәбәрдар булып тора. Һәм шул вакытта ул төрле публикацияларда, төрле үзенең чыгышларында, лекцияларында, татар музыкасы турында, аның килешеге турында, үзенең фикерләрен яңғырата башлый. 20-30 еллардагы рухи традицияләр атмосферасында заман кичсесе буларак Гажайып интуициясы белән музыканың киләшек теге процессларын тирән сизген кеше ул Султан Габаши. Аны музыкаль теоретик буларак борчыган әйбер ул татар милли музыкасы нинди юлдан бар һәм аның киләшәге ничек булар. Менә шушы сораулар Яналиф дигән журналның 30-нчы елда Султан Габашины чакыралар һәм ана шушы Яналиф журналы куя сораулар. Ул сараулар диалог формасында енді, сұрауға жауап анкеті формасында ул мәқалі басылып шыға. Мені шушы мәқалі біздің үшін музыка үлкесіндегі болған кішілер үшінде музыка білімен үйренген кішілерге теоретиклар ішінде, ғажайып мотор бір материал, терен материал. Өзінің шығышларында ол мәлі шушында ол бірінші тапқыр біз Ул забыз уланы музыка белгеше буларак. Тирәннән онып анализлаған, татар музикысы ул вакыттагы шурын анализлап бачылған кеше, килешектән ничек буласын. Бюдәнең чыгышларында ул татар милли музикысы аңа гына хос үзенчәлекләрен югалтмыча үсәргә тиешлеген әйтә. Хос миллилек һәм шул вакытта үсеш Европа музыкасы традицияларына мөрәҗәгать иткән ущеркторда милли кюйнең табигый янгырашы, бузмыша, гармонияларны куллануда бикнек сизгерлек һәм согылык күрсәтүгә керә дип турында әйтә. Урысландырмаска. Аңа харьле шинапта менә әйтик элегант тумаган менә Сарасадык көбе башкарган Зулхиҗәҗирә, Сарасадык көдән башка җырлары да бар шул вакыттагы Асия Измайловның жерлары да бар, 20-нче гасыр башы, 20-нче гасыр азагы, 20-нче еллар азагы гафу итегез. 30-нче еллар башы. Анда без күребез обработка народной песни Лобачёва, анда башка кишеләрнең әйбит татар фамилиялары юк. Оларның шушы эшкәртүләр әлбәттә анда урысча, анда нидә рус гармониялары. Менә Султан Габаши шунларга каршы. Султан Габаши мы шу миллилекне сакларга кирәк дип. Аны фортепиано уйнаганда да миллилекне өзінің шушы саклап калу юнәлешендә пентатоника нигезеннән бик ярака китми, аны бузмыйча шушыны байтырга, шушы мохитне байтырга, шушы инвеште алып барга эшне дип Узган эш улык 20 елларда, м-м, сезгә баргызга да мәгълүм булу паралет культура. Яңа сәнгать, яңа музыка кебек лозунглар яңгыраган чөр. Халык иҗадына, халык җырларында да ул вакытта бернидәдер, э-э, караш бер генә төрле булмый, төрлечә була караш. Халык җырларын композиторлар тарафыннан үз әсәрләренә куллануга каршылык юк, әмма ул җырларны эше халык өчен яраглы яки яраохсыз.

Энди Эллюкиз или Люк, Тевтилев, Кевик Ул, Татар, Миллизиал, гимны. Хем анда вак буржуаз корашлар шағылды отын бейте. Ул кейлерінің холық арасында популяр болуы, оларны башқарға керек деген сөз түгілді бейте. Шенке бұ матурки астында инде өз ғымырын бітірген иске корашлар еді. Мені қызға ебет, мені шыл шырда кереш, хем султан ғабаши, мұна Шінки тирәннн біген, халык өкиләрін тирәннән елген халык музыкасы асында тәрбейләнгән. йіндә әтисі гармон дауини. Әтесе фартапьян дауни, көп мәжрлар бі әнесез көп мәірылар біә менә шул мұхт деп алашақтан ба тәрбеләнгән кеше. Ул әбәтт Жырларының әліе заны аны хәрәкәтле етшін шалдық шағылдырылға ижат илмәген.ұл жырлар бүгінгі күнні үш телмен, ул заманда язылган, аның чагылдырылга тиеш ул ул тарихи мәсьәле. Кийләрнең кирәклеге, кирәкмәгенә турында критерийләрнең әлеге көндәй булган үзәтмәй. Юк ул критерийлар. Габаш өчен халык иҗаты һәр вакытта да югары сәнгать эталоны булып калган. татар музыкасы иске дип, килешеге булмаячак дип, эшче халык өчен бер нәрсә дә бири алмый торган дип әйтү Алай эткенде булмады. Гөмерү буйул халык җырларының җиде өзе. Аларны шкәртти җынтыклар туплады. Султан Габәшиннең җыентыклары. Әлбәттә, аларның кайберләре әлі киңгә кадәр күл язма булып ята. Ләкин менә Султан Габәшиннең 10-чы елдан алып 20-нче елга кадәрли булган язылган җип барган әле монда шәкель төриндә башлаган, Миллет миңнар дип аталган җыентыгы менә Аллаһка шөкер басылып чыкты. Менә шундый китап. Бик яратам менә шу китапны мин. Чөнки монда Милли миңнар китабы аның төзүшесе Геннадий Михайлович Макаров. Крэшен татары, безнең танылган музыка белгесе, сәнгать фәннары кандидаты фольклор ансамблярын узаклыклар буе уюштырып, э эшләгән аның байта инде. Менә ул аның белән без бик яхшы мөнәсәбәттә аралашабыз. Габашы язмашы дигән филемгә менә шөзинт тонылып, биринче йөрне аның белән яздык улды, чөнки қадим музыка традицияларында ещё көп чыгарып, татар музыкасына хаз болған әйберләрне шигри, па музыкаль шигри традицияларна торгозу юнелишинде да байтак эшлер башкарып биз мен аш фильмда габаш язмашу фильмнда биринчи эйбирне деф сугып аны билен шушлайт бир балки габаш язмашун ким караган бул номерларны балки күрген сиздер да ул бик шундай инчи кретинди үзүнчө эле киле лекин шул вакыт менин ишим бик кызык болду Дефке кушылып Бул күтәми музыка, дини мәгънә салып язылган музыка. Мен дә әлбәттә Султан Габаши э-э күшерәктә бу Әлбәттә, мәҡәмләрингына бу киләрнең киләррингына тиркегән булган исемнәр белән һәм шул вакытта кыскача гына комментарийлар язган бу кимнән иштилгән, кайдан алынган, кем башкарган, менә шулай итеп васыда бик кызыклы. Һәм бу китап башланып китә, менә шуны әлбәттә ул әтисеннән үрәнүп алган ки ул кийлек Энте хайры рахимин. Мен бу ана әтисеннән ирени болған, мен өзү дә эта уланы. Әгәр Эгер да болса, мен шул күнне сизге күйлеп иштирим эле. Я илахи бармадахи вентики межрум кылым. Ben aşar el mecrimenim, ente hayrın rahimin. Tutmayın şah sünnetini, ne de bulan ümmeti. Ne de kıla şefaat, ente hayrın rahimin. Varmadır mı minulanan bir kuran eve işitken Ben tiki var edayım, en te hayrın rahimin Ben tiki ağır edayım, en te rahimin диний китапларда менә шулай телеп төркип калы төркип макаровның китапта аны басып, шу ул безнең өчен зур зур һәм зур байлык дип әйтер идем. Шулай ук әтисеннән шын әдәм шын нотка керде, Мөхәммәдия көйенә җырланыла торган менә тагын да шушы ук дини эчтәлекле бер зур булмаган фрагментын сезгә көйләп китим. Шөнәдәм җәннәте керде,

Onu bilmez idi adem Kalırdı zikirle ihlas Gelip cennet kapısına Karar idi durup anda Kürer kim ışıkdı bir taviz ihlas

Мен ашу қасида шын адам жаннатта кирди деп аталған. Шындап та бизнес татарлар арасында таралған булган инде албетте аны тоқай да язар. Қай вақт оқылар? Кейлі китап, қайсыз кейсіз китап деп айтып, мен кешілерін отырып, мен ашу шундай кейлерге келгенлігін. Олар албетте біздің мирасыбызның, біздің мәдениетіміздің Төп боганаларны дип әйтсәм дә була. Чөнки монда мәгънә, чөнки монда ахлак, чөнки монда исламның бөтен канунлары һәм шул вакытта да ниш яшәргә кирәкле күрсәткечтә һәм шул вакытта музыкаль тәрбия дә үзебезнең халыкның кем икәнен белүдә, тирәннән өйрәнүдә. Кемнәрдән соң ул өйрәнгән таңда язып алган, менә әтисеннән, әнисеннән өйрәнгән җырларны монда тиркәгән, һәм әлбәттә Milliy munglar jıyıntyğında mında üzen zamandaşлары birinci professional jyrşılardan eşitken, dürli banaw kişelärde kotnaşkan Уфа дагы, татар зиялылары арасыннан өз ишен жерчиларынын музыканттарын да ул язып алып тиркеген, олар турында маалымат бере. Һәм менә кой бер шушы китапта кергән, шушы җырлар арасында киләр астында язган кой бер әйтеп китәсем килә. Чөнки аларны койда без әле яңгыратабыз, аларның исемнәрен искә төшсәк, безгә сабыр булыр дип уйлыйм. Абруй Сейфи, бик матор тавышлы ханым у вакытта туташ. У келешекте ул Азат Хатын журналында, Зимбике журналында болып бейбит. Аның ерелі прессия еләне бик ауыр Азат тормышлы, тормышы бик ауыр болған. Ләкин мәне шурыс жырларда бик матур жырлап ол уфада уфада болған. Уфадың ке музыкал кешелерінде Ул барып концерт бергейш, оның тұрында шул текілемі рецензиялар матур бар Казан газетларында шақ қатырған қазақ халқы өзінің мұңлы тауышы мұңлы жырлауы білен халық жырларын мына шушылардан алған жырлар бар Мафтуха еникеева деген өзі шен жыршыдан садри валиди Гали рафики Габбас сайфи ұрқия терегулова мына шушындай зиялылар жыр мұңға бай кішілер мына шушылардан ол күйлеріне жазып алған ол китапны мына кайсы ирде нинди күй болганын кай бирлердин астында искермесинде ул шушу кишиден язып алынды шушу кийден үйрөнүлдү шуның жыллавында шушу тапшырды деп мына султан габаши шушу жыйынтыгында айтып кетет шушу стилде шушу бурунгу элегине айтып кеткен бурунгу биздин традицион күйлүү китаплар, мүнөжөттөр стилинде ул өзүнүн эсерлерин жаза ушул исламий музыка рәвешендә, аханнар рәвешендә сушы яратлаштырып үзенең оригиналь музыкасын яза. Менә шуларның берсе ул мәҗрур хуказ дигән Габдулла Тукай сүзенә һәм шулай сүзләренә, шулай ук Юаныч дигән шулай Габдулла Тукай шигырьенә язылган. Менә мен тәкъдим итәм сезгә Юаныч дигән җырны шулай язмасы бар. Oh мотор кигеде әйбит шулгачә йәп мотор мин беренче тапкыр менә ну тодан ирене башлага серд менә шул тиклем тирән шул хайды менә безнеңше милләт һәм үзенә яңа хас һәм шул вакытта татар татар моңы менә мин бик рәхмәтле менә фортепианда менөрә хабибуллина виолончельдә Андрей Каминский скрипкада Линар Айкаев, алар бик шул хәле шул язмаларын эшләгәндә тырышып, ә инструментовкасын бу язмалар өчен Менира Хайбулин эшләде, бик күп язмалар эшләдек без аның белән. Сайдашев буенча да, Мунасыпов буенча да талантлы кеше, бик талантлы. Менә ул сол тилтем инструментовкалар эшләгәндә дә әйбер менә шушы татарлык белән чын мәгънәсендә татар зыялысы менә ханым Хәбибуллина Татарстанның халык артисткасы менә шушында да ул үтеге Гавашиның интонацияларын аңарга яратлаштырырга тырышып әлбәттә Европа инструментлары янгыр шул вакытта да алар аерылып тормый алар менә шушы җирне әйбер нитеп кенә тирбәтеп кенә алып баралар менә шундый андый истә булуы да безнең андый аңлаган кешеләрнең булуы да безнең өчен бик шат шатлыклы хәл. Халык җырларын җыю мәсьәләсендә менә мин әйттем мин 30-нчы 20-нчы елларның азагында ел башында Султан Габаши бик көп чыга экспедицияларга татар халык җырларын җырлау җыю буенча Татарстан районнарында Уланда чыга ул вакытта ул шунсыз әйтергә фотография белән шөгыльләнә. Һәм ул бара фотоға төшүреп. Кая бара фотолар, ээ, фотография, башкаручыларны, фотоға фотога төшүре. Менә, ээ, мирасханәдә, институтның Казандагы институтының мирасханәсендә саклана. Аның фотоаппараты, саклананың фотографиялары, андагы отчетлар, аның җыган җирләре, аларның күбесен музыка белгечләре тарафыннан эшкәртิลปы, җыентыкларга керделәр, татар фольклоры җыентыкларына керделәр. Егэнменші еллар азағында нэ дегене актив ішлэб бармасын, нэ дегене нәтижәлі эшләр бұлмасын, ғабашінің ауру шырлар башлана. Үзэр башлады. Кызыл Татарстан ғазетисінде ғабашиликке қаршы күреш деген мақаля басып чыга. ғабашизм деген түшіншія барлыкка кіле. У вақтада Султан Галиев шин олар, хатир лиздар тарихтай, анды измнар бик куб болды инди. Ниш литасим, биздар тарихтанды фаджигали биклари, бик шараг биклари бик куб, нахакка гайп ланган куб кишларни. Габашизм диян түжінші, ана нарсады байти бола. Аны мақсады совет татар музыкасын үс ішіная коршылықлар кирталар болған буржуаз ағым диб. Киряк бид болған. Хамул ағымн, альбетті, Султан Г Sultan Mehmet Şükrü'nde kim nere tağın var? Gayiz Dəl Məhəmətov. Ona da elege. Olar kırında kim nere tağın var? Tegi da var. Ol da elege bu məqalede. Onun isimi de yangri. Bu məqalede Sultan Qabashi'nin barlıq işlegen işlerine de ibet kiri beya birilde sızılıp taşlanıla. hem Sonya operalarına e indi, 32. yılda спектакльләр, ул опералар гомумән репертуардан алыналар. Алар яңгырамый. Шул елда музыкаль техникумның, ә музыкаль техникумда укыткан чир Правкомында музыкантның контрреволюцион эшчәнлегенә каршы протест белдерелә. Нинди контрреволюцион эш алып барган икән белмибез. Аны төркшилектә, пан исламчылыкта гаепләр. Бу халда билгеле инде, габаши. Кешечә яшәй алмый, дә алмый, Житмесе зур шушындый фажига Хасан ата хазиретне кулга алалар. 32-нчи елны. Сүргүн газ аталар. Э инде аның бай Сулабаш авылындагы бай китапханасын андыр артына чыгарып яндыралар. Бөтін китаплар. Менә шушындый, заманнар шундай әйберләр мин миңа Сулабаш авылындагы халык сөйләгән иде. Менә халыктан ишеткән сүзне әйтәм. Ми нетем инде. Газиз Алмахаматов Сотданга баш киседә фаҗигали язмышты кешеләр әлбәттә. Сотданга баш ул репрессия, конкрет репрессия веләк ми, ләкин ул зәрлектән һәр вакытта да. Ул аңарасында дип. Газиз Алмахаматов зәрлектән дә отылты та үтәләр, аны икенче мәсьәлә. Менә шушы ширларда Газиз Алмахаматов Башкортстандагы Минә себет яхшы, чөнки 29-нчы елда аңарга Башкортстанның башка ассамның халык артисты ул беренче безнең халык артисты исемен берилгән була. Кайт, Уфага кайт, иштәп каллар, инде Казанга кайт, безгә эшле. Шулайтып Гайзул Мөхәммәтов Казаннан таяп Уфага. Хәм шул вакытта ул дәүләт ягына хәстәрлек каратып, Габашин инде чакырды. Шул м ген телеграмма билдингезе Султан Габаши Уфа хакыле 32-нче yıldан алып ул инде Казангармай 80-нче yıldа монда Башкортстанда. Ул үзен Башкорт сәнгатенә багышлый Башкортстан музыка сәнгатенә багышлый Газиз Әлмәхәметов белән тыгыз илмтәдә. Газиз шултарышлыгы белән 32-нче елда Мәскәү консерваториясе яндагы башкорт опера бүлеге ачыла. Гайзел Мәхәммәт ярдәм итә сойлаганда. Шәкертләр сойлап алып җибәрергә ванда. Беренче патоп китә анда укырга, җибәргән Султан Габаши белән ике арада хатлар аралашып торалар. Гайзел Мәхәммәт Султан Габашиның шул вакытта

шора әйбет нинди күккә менә анда ничә гиттер ул атмосферага барып күрү бер әйбет әйбет аң белән шөлендергә ал гамма җырлый алмый шкәрдә диатоника белән пентатоника белән гамма берелмый бит диатоника белән әйбет менә темперированный гамма шу профессорлар шуның белән бит музыка Европа рус мәктәбе вокал мәктәбе шуның негизендә әйтендә шул әйтеп көп Ирдлер таушы, житмей шуну шын тэгін дэгэй таушыларын барысын дайын дэжибар мэскай тараш. Кой бар, койтап китаргай телевшилар, химшинна та шун тилар бала, койтап телевшилар да, койтап китавшилар да бала. Синін дэнда кора мэнда тараш койтармаска. Мэнда бэл сапраналар гана джибариб, бэд оперн театрны тезі былмай. Онда бэд уляза, эйбэд, тэгэ, нэ деп, контингент керек төрле тавышлар керәк бит операда җырлар өчен баслар да булсын, тенор да, сопраносы да, мецсопрано да, моңа шундый тавылы койгырта. Мин ярый инде монда үземнең, үземнең хәлләрем ничек дип, үземнең хәлләремәйбәт генә. Мендә музыка мәктәбендә эшләм. Э-э, музыка мәктәбендә укытам. Шунда хор ойштырдым, айрым э шу аерым җырчыларына, э да хәлләр шәһәрдән түгел, килгән студентнар Таландык алары да бар. Аларны койберләре кашып китәләр. Койберләре матрас белән дә диалк көтәреп кашып китеп, койберләр матрассыз гына койытып китеп дип. Менә шушындый вакытлар. Мына теге ниден тулай тарактан теге жип меген хайрсирик чоро билим ятып теген салам. Бел нисик булган дилин. Шинап да котош кич вакутлар инде хайрсирик. Ошлук иллар. Вобит шок. Вобит нак ошлук Ул борчулун курсете, борчул хаманда шул профессионал сангатте, шулук опер сангатнде ибид. Барсада эзелекчилар болсун, эзелек музыкантлар болсун, түрлү тавушлар болсун. Хер вакта да олар кирекле дәрежеде, хем оларга ойрым менесе бед боларга тиеш милли жирчиларга. Урсарасынан, мне без улыбаться, мне Лидвинов, Александр Лидвинов, Казан, нинде, нинде, где не был масон,

Ул вакыттагы Хабибулла Ибрагимов, Александр Кулечерев, Масалим Валиевның әсәрләре һәм башкорт халык җырлары белән тупланған җыентыклар әзерли. Башкорт телендә теория буенча, музыка теориясе буенча һәм мандалинада үзеннән өйрәнеп уйнау, өйрәнү җыентыгын әзерли. Кыскасы бик күп эшләр алып бара. 30-нчы елларда уртасында ул Уфадағы музыкал театраль техникумда оқыта. Әйе ә қашым Театрда оқыта. Міне әлі театраль театрал бөлек Мені медицина институтына қорап, университетіна тұрған үйке қатылы қызылташ бина, ғанда ешлер комитетімі унаш кылган эбит. А бу якта мына элеги балык магазины була турган иде, һәм менә шушы элеги көндә махсус музыка мәктәбе, ана шунда музыка икенче тақватында музыка бүлеге. Шунда Султан Гавеши театрларга да музыка белән күбесе инде менә шу музыка буенча, теория буенча хор алып бара, сольфеджио алып бара. Э мен мин мин руман кеше. Мин шул җирдәге шул кешеләрне кергән, шул вакытта арашып, ул вакытта бала балачакта булганнарын, яш вакытта булганны шул кешеләрне күреп калдым. мен бахытым диде. Менә Казанда булганда фильмнар төшергәндә ни дигән шәхесләр белән, ул алардан күп мәгълүмат алдым, аллаға шөкер. Хәм менә нархым Хашим абый без аны белән бик шундый дус дус кеше идек. Ушу хәлдә без берәзне ихтирам итеп яшәдек. Хашим абый шушы музыкаль техникумда укый. Фортепианода ирәнә, менә шушында шул укыган чырларда ул Султан Габаши турында аның бигрәк тә матур хатирәләрен сөйләде миңа. Бик тыйнак, Ак Алла дүзимле кеше дип хәтерində калдырган. Өзенең шоян икәнендә Габәшинның. Ул үзенәгә кагылышлы бер вакыйгасын сөйләде. Султан Габәши, sorry, Хашим, синең нәрсә конспектларың бармы? Бар бар.

Анырда Хашимабеев сине берниндә дә өрелек юк. Ул менә үз кеше. Кай вакытта чушы дәресләр вакытында инструмент артында, артында утыра да, фалта артында уйнавы башлады. Эй, біз тыңлыйбыз, рәхәтләнеп, лаззатланып тыңлыйбыз. Шу хәлми хатердә, слух бүгенге дә хатердә дип нигә бик согынып силә дә Хашимабеев. Анырга бик зур рәхмәт. Без һәр биек беюше узак еллар яш вакытталкиров театрында иң гадәттә бийгән рудольф нуриев белән бергә бер серта бийгән рудольф нуриевның досты болып, җиргә ген ол генә ул инде анда монда кайтты фәйзи гасқаров исемендәге җыр би ансамблендә узак фәйзи гасқаровның дусты узак еллар буе монда безнең хезмәт итте ансамблең бик күп büyләренең өлкәйде хашимавыны алабыз Уфада мен музыкаль техникумдан башка ул биздин Султан Абашиевиз 32-нчи жылдан 36-нчи жылга кадар башка илимий изденүү институтта сангат бөлүгүн дашли, илимий Ә 36-нчи жылдан 41-нчи жылга кадар ул башка тасын халык комиссариаты советы янындагы сангат эшләре идарасында музыкаль, фольклор, кабинет инжитехник үз биләләр аның фольклор буенча тәҗрибәле икәнен биләләр шуның өчен дә менә шушы кабинетны җитәкләргә тапшырыла. Уфадан Уфадагы фәнни үзәкнең мирасханәсендә Султаново башының беренче бар саклана Уфада. Ул көн күреш җырларын җыя Уфадагы Фабрика, заводларда ашлаган татар жижчылар, башка жижчыларнан, олар арасында, олаг нинді жиглар, тараган шигларына языб алыб, оларына шоғыштыра, оуларда айжийб алынган жиглар білян. Ниши гитиб, ішталиклари, үз гэрген, сүзлэр, күйлэр оулныки, көбек, а сүзлэр, ікенші, шэхэрлики. анализлар билиб, шонда бик кызыклы, шонда күл язма, ж Аның Кызыл армия сылар җырлары дигән җыентык кул язмасы җыентыгы да фәнни архивта саклана. Анда инде Уфа гарнизонындагы солдатлар арасында торалган җырларны ул язып алып, менә шунда калдырган. Әлбәттә бу юнәлеш безнең әле эшләшлешләребез бар. Аның мирасы бу яктан да, безнең Уфадагы архивдагы бу әйберләрне чыгарып, карап, тикшереп, минем иşim тоганда нинди нәрсәсе булган татар җыр сәнгатен тирәндән өйрәнергә тырышам. Ул вакыттагы башкарылган җырлар, җырчылар миңа миңа бик тә кызыклы. Менә шушы 30-нчы елларда шушы инде авыз да җырлар киләр, исемнәр, менә шуларны чагыштырасы килә. Әле аңарга ул барып җитми әле. Һәм әлбәттә Фәнди Үзәкнең Бик мирасының иң шундый затлы ул язма җыентыгы ул башкорт халкының 35-й годы Султан Габаши, Башкортостан композиторлар Александр Куличерев, Камиль Рахимов бір, бірлікті Ишимбай районының районында еріп, Ишимбай яқыларында болып, шәхерлерді болып, Беларес яқыларына барып, әйбет мінашушында қалу жерлерді жиып ергендер. Хәм олар мінашушы жерлеріні түпләп, шушы Башкортостан қалқының ез жері, Исімі білен ұл құл язма соклана. Аны ул кул язмадан әлбәттә кайбер әйберләр музыка белгечләре тарафыннан, фольклорчылар тарафыннан чыгарылып, бастылып күрелде, ләкин менә без инде бүген көндә менә минем өчен бик кызыклы, Султан Гавыш фақат Султан Гавыш язып алган тирлеген шул җырларны инде җырлар дип. Мин шушы архив табылганда менә бер-ике җырның тиге копиясын эшләп алган идем

eiri a deika eitawada eebu rehe kuke ha

Dosman vanabular olar da

Рәжайб бит эшләгәй. шул халылтыга менә гасырлар тирәнгеннән килгән бит. Әлбәттә бу булмыш халыкларның халыкның булмышы. Аның дөньясы кешеләр белән аралашу, дустылык, ә чыннан да, дус дип уйлыйсың, ул дус булып чыкмы? Халыктан килгән. Ул бүгенге нәрә уйлап чыгарылган әйбер түгел. Шу өчен дусларны сойлап үлү бик мөһим. шулай итеп, Sultan Rabashi'nin bu Başkırtistan'dağı işçenliği Opera teatrı bilen de beyli, folklor e, e, ekspedisyalarından başka, ul Mergen isimli Başkırt operası üstünde işleyen de bilgili Anton Eichin Wald bilen, ul folklor Tatar, Başkırt folklor işiğen, İrengen kişi. bu opera opera teatrında, 1940-й елда сахнага дөнья күреп мәргән операсы. Шулай ук Эхенвал һәм Мөхәммәт Шә Бурангулов, Мөхәммәт Шә Бурангуловны без сез беләсез инде, көрнекле Башкорт фольклористи, аның Башкорт туе дигән әйбәт әсәрене реконструкция ясап, аны сахнага чыгарыдлар Башкорт академия драма театрында. Ашкадар исемендә дагы дә бер Башкорт операсында бергәләшеп эшлыйлар, Казанчык каршы вабашиндан күрелми, ул опера эшчелүткәчкене 1944-й елда сахнага шыға. Композитор, фольклорши, зор ишлер ишлеген, зор башкырт, санға тенауыл вақытта зор илеш күрткен, ағабайшы нинди шартларда ешеген сын, қойда тұрған. Шынапта, ол өзенің қатларында язып өтейінде бігірек ауыр тұрғанлары. Бігірек тұрмаш күн күрішінде квартирының болмауы. Команэль квартирада күп бөлмәле квартирада күрүшләрнең исерикле булулары, акырып бакырып андагы менә үзе яза инде ашынып яза хатларын да. Ул беренче этап күлмәре җага дите, дәүләт органнарына, ләкин барысы да күлмәбешкә салыша. Ул инде шынապта мин уйлыйм, ул сәясат биленде бейле булу. Чөнки Габаши шул ул бит Газиз Алмахаевның досты. Алмахаматов Көлгә ална 38-нче елны 38-нче елда 10 июльдә атыла ән кеۋд тарафыннан. Һәр вакытта да гыбашыгә әйтмәсәләре дә төртеп туралар, иске төшүлеп туралар, аны нинди тукымнан чыкканын. Әйт, моллалар тукымы, баласы. Әйбед. Шул вакытта тагы да кайгылы хәбәр килеп 36-нче елны қазы августында әтисе Хасангата вафат була, она турнда да был бик, да, она еще на бруй лекше, она еще зур ин якун кше, и вот улда те трендре. Габашину селемет не где, как шуй башли. Райзел Махамед в турнда идти, мы говорим, что это кола кунглин кутерюше, жерше, мы нашу шундей, мы хорбирелер, и вот Райзел Махамед улда як кашга, мы нашу Виноградовка, Василий Виноградов Казанга язган хатында гыбашы үзеннең соңгы елларда күң күреш шартларының авыр булуы, мехнәтләр көн һәм нихает аңа фатир берәү дөрнәкә барый ди. Уфадагы Карл Маркс урамы 32нче йорт. Менә әлеге Профсоюзлар йорты бар бит, менә шуның ягысында Мустай Карим һәйкәленә карашу торган дигәк 5 төсендә әйбит стальни чорондагы диге беш қатлы йорт. 40-шы йылны йорт, һәм шушында Султан Габәшигә фатир биреләр. 2-нче катта аның дәрде терезләре, менә шул Мустай Кәрим һәйкәленә кара, һәм якка банк ягына кара ике терезе. Менә шушында бик шатланып, әлбәттә ул анда күшеләр, ул вакытта э Фәхрия туташка үйләнгән була, соң үйләнә һәм малайлары да туа, 41 ел нуллары Рөстәм туа. Башлай итеп ниндидер кигә салынган кебек кә берничә генә ай тынычланып сугыш башланып китә. Әлбәттә бу сугыш инде әлбәттә у зур кайгы, зур фаҗига. Ул гына да түгел август аенда милиция чакырталар. Ун көн эчендә

бертәүлек ишендә дигәндә, әйберләрен җыеп, күрше фатирдагы булган Абдулла Шамуков ул вакытта Башкорт академия театрында сугыннан инде ул татар татарстанга кү ChIP Казанның киңәш татар театрының

Машина табып түләп төшүп престинга барып, анда жофа көрүп, анда машина жок койап барган Индия oğluга барга. Мен ошол жофаланы анын жазган хатын окупсаң, анын көз яштарысыз аны окуй албай. Э, Данияпа анын келининди Рүстем абынын хатын Дания ахет кызы Гемарани

Яңгыраган бу хатларны Рене Тажи Дин фу куган анда менә шу хатларда шу шундай язылган инде ничә йорфалар күреп барып җиткәне шуның нихает анда инде укытучы дип тагынлап шул мәгариф бүлегнән бер бурай районның чалкак авылына җибәрелә. Менә шу чалкак авылына айданда да китерми, ото да юк, ни иде юк. Менди шул вакытта ри Аның әйе, авыр шидли, аның ишендә баршыла өстүстен өстәлеп тора. Шалкака барып керәләр, ниндидер бер гади генә бер йорт как әлегә кирип торыгыз дип анда кирсәләр, анда инде түбәсе мачасы башка тип тора дип язага башы, э, мише бар, шуна казаны тишек дип, Ничек баршулайшы шундай инде шейк уйнатып нәрсәдер эшләп күрсәтлерден килеп килгән әле инде чөлкәп карша әлбәттә инде аны аларны яхшылап каршылаган. Хәйрчilik әйбит диге ризык юк әйбит, ләкин бар бердә кешен күңеле әйбит ашык кешен күңеле һәр вакытта да алар бәле көнгә хале менә мен чөлкәктә булдым 2006 елда фильм төшергәндә әле хәтердә ул әбиләренең ул илкән яшьтә абиләрен әйбит qayil in de яхшы күңелле халык, ләкин хәйершлик. бер қоида бар булмый. гачтык, хәйершлик. утын юк. менә шунда мәктәптә укыта башлый. төрле фәннәр алып бара. ээ музыка алып бара. Шалкак музейында ээ Султанага башы бер нәрсәгә дә фото буенча Рогачтан үзе эшләнгән дигә талдан бүгеп эшләнгән урындыгы бар, анда сакланган, аның уйнаган мандалинысы анда сакланган, музейның иң кадерле экспонатлары. Гавашеның чылкакта узган соңгы айлары өметсезлек белән, муктаҗлыклар белән тулы була. Сәламәтлеге тамам какышы. Соңгы күндәрдә урман кешергә, кирәк, утын кирәк, ягырга кирәк инде. Тағында тагын да бер хатын да яза менә кирдәк көршенеге йортка берде дә кирдәк ансада вакытлы чагына әле мәктәп кырындагы бинага кичкенчә бина мәктәп ниндеге фатирга килгәнчә шундай яза ул үз темнең тагы да инде авырдыр митә бер нәрсәдә туктатып табылмый эшекидә дизентериз дип карыйбыз нәрсә дип тә карыйбыз юк булмый

Уляп караз нинди җиңгөләр, нинди уңышлар, нинди җирләр, нинди мондар һәм шушы шундый хальдә калалды, шундый халакетте. Әлбәттә, менә Саукынт тидәр урмандан утын кискендә һәм 51 яшында 42-нче 8-нче януарында вафат була. Менә миндә бер хат бар. Умумән мин әйтәсем килә, менә бу менә бу папка Илдар Даутов исемле Да Синаның бәлки беләсең әгәр Бөрәй районының әгәр Бөрәй районында инде Мәскәүдә дә конгресс белән дә хезмәтләшдеге. Менә ул бик тә габашы буенча бик материаллар жиған кеше. Ул кай бирләр менә миңа биреп, идес кирәк булса куллан дип, менә шулай итеп газеталар, журналлардан ни шакыру кыягызлары һәм шушында мине минем ихтибарны җәлеп итте. Бер хат монда инде бу Мир Миргаев Миргаев дигән фамилиялы кеше, аның әнисе шул чалкактан булып

Ул вафат булды скара пастижна. Иртән торгач үзен нашар хис итеп, үз аягы белән шалкак больницасына приёмга барып килде. Кайткач ятты. Шул көнне кичкә бүтәнлей нашарланды. Төнге сагат 12-ләр үткәч хавага чыгарырга дип сорады. Безнең әни белән Фәхри япа аны киендире башладылар. Киендиргәндә басып тора алмага шишиндирип, итеп салдылар һәм караватка солу белән яны фида кылды. Фахри апа, Нефис апа, Султан үлді бұғай, деп қашқырып елап жіберді. Мені шушынды. Султан абына жиыштырған күнні қыш бик салқын еді, ояс күн еді, ясны күн еді. Құрып білән күмділер, ұқытушылар әм башқалай бар еді, барысы да бөтін ауыл бар еді. Султан абы үлгенден сұң, бер үк квартирада Фахри апа һәм Рөстәм белән 1947 елның август аена кадәр бергә яшәдек дип яза менә шушы кеше әнисе белән. Менә шулай итеп Фахри апа анда әле байтак турып, шуннан соң инде алар Казанга кайта. Уйларына 3 ай ярым калгач, апасы Рузияга Султанга бер язган Йрэк неже рахатлі түрған хуат тамынды йоларба, сонғы күңел Бир күнгіл куруккаш, тағында курука. Тағын шит илэрда әлэн дикойгылар микен дип курукасын. Бүгінгі күн түгел әлэ дейб үзбезіне юват мақши булабызда, бир дя танышланы бұлмыш ол. Ямсіз күзлер, салкын кышлар, бик тазун инде күнгілер биг рэк Тормошно азапланып, түзіп бітірдік дегендегіне дөбі тамыр, түбі тамыр білен жемірілді. Бегірек де ауыр болды енді. Алла ақырын қайырлы қылсын. Өзі бізнің ауырып, сарқап кеті өбізден дә бік құрқам. Зенхар дұғағыздан ташылы көрмәгіз деп яза ғабаши. Сонғы бұқатын ғабаши дәртмәнінің шығыры ұллары өлән тұмамлы. Исе жиллер, көше құмнар, біте із, дәрек бездә бетәбез. Менә иң соңгы хәбере Султан Габашинның. Әйе Габашин язмышы чынлап тавыр булды. Иҗаттагы җиңелләре ул алтылары белән танылып хөрмәтләнү узак еллар буй барган унтулу белән алышты. Узак еллар аны унтулар, күрмәмишкә әз алдылар. Аның ул өлкәчте. Менә полда Татар Совет композиторлары дигән китабы минем җиңүмнең библиотекада, да, мнас ғабаши Габаши турында Салих Сайдашевтан соң Габаши турында Султан Габаши турында мәкалә бар. Күйләр иҗаты ише ди төше. Композиция дигән сүз юк. 57 елдагы аның төрле кимчилекләре турында да языла Алар күзлегеннән. Һәм тагы да кайбер әсәрләрендә ул халык күләренә хас булган көн музыкасы элементлар һәм мөселман дине дугаларының интонацияларын керту белән мавыгайды. Шуның белән ул җитешле аның музыкасы танкытка. Оша дошар. Менә шундый әйберләр хаманда да дәвам итә. 70нче елларда гына 70 елларда гына аның иҗатына музыкаль җәмәгатьчелек әйбит аның иҗатына мөрәҗәгать итте. Аның әсәрлөрнең туплау, аның җиңтикларын туплау, аның мирасын туплап. Әлбәттә бу ишракта без бик зур рәхмәтлебез Фәхрия ханымга һәм Истәм Әбигә. Алар саклап калганнар, нәрсә бар шуны сап алып калып, алар бүгенге көндә менә алар саклап мирас менә шушы тел һәм әдәбият институтының мирас ханасында саклана. Узак еллар Шо шо музыка га кавалашлы бір-эйбір. Габаший у татар музыкасын ікінші ря күнэлішбілян ал баррый еді, карганші іллар явана шыкканда. Мина шо шо мили музыка, хэм ислами, музыкаль, поэтик, Музыкаль шигри традицияларын бастыру. Шулар юнәлешінде пентатониканы яңа үргі көтеріп. Пентатоника модаль гармония деп атала шушыны яңа үргілерге көтеріп, музыканы икенші яңа ғарашқа көтеріп. Мені шушы юнәлеште біздің музыка аны Шултан танқит сүзіне башып, ол юнәлеш, ол пылас біздің шитте тұрып қалды. Біздің музыка біз, мені біз біле біз, кетті Нәжіп Диханов Е, бұ бұ юнәлш бағырға тейши, бұ 70-шінші іллардағына композиторлар Алмаз Монасыпов, Шамиль Шарифуллин, Масуд ашамси Динова үзеннең менә шушы менеҗетле дини китап киләренә нигезләнгән мәсьәләләр яҗәт итте. Безнең икенче ягынәлешдә бар иде. Ул плас бүтүнлеи төшүп калды. Менә 70 елларда гына шушы композиторлар тарафыннан ул музыкаға менә җайтып аеручы менә Алмас Мнасиповның ул әгәрдә шушы традицион шул методна композитор яҗәт итү методынга габашы салган методын дәвам итеп э болса, булса Тукай аханнары безне ди әсәрсез калыр иде. Ә Тукай аханнары вокал симфоник поэмасы минем яраттып җырлаган әсәрләрнең берсе. Анда шул тиклим матур ки, аны милли, аны заманында шиккан вакытларында бу визник татар музыкасы түгел, бу Азәрбайҗанның инде төкчүш. Ә син мәгъанәсендә ул шул габашый солган нигездә тоянып эшләлгән безнең син мәгъанәсендә татар интонациялары белән байтылган әсәр ул. Асиповның. Аның гомән бик күп шулай. Шамил Шарифуллин, мәнәҗәтләр, ирәнгән мәнәҗәтләр тирәнлегенә кирип шумып шушылар нигезендә симфоник әсәрләрендә яза һәм башка зур әсәрләрендә яза. Маскудаш Шамсиддинов ва турнда айттим инде, ол инде анын билгили, анын асарлали динний іштайликли, хэм шын мағанасында татар миліятын көрсетатырған, анын булмышын көрсетатырған, музықы дынясын көрсетатырған айбрилари. Инде теория яғында, музикал билим яғында, музыка ирану яғында, музыка сан ғад, а инде музықын ирану, музықы сан ғад җикмәсән шиллардан тирен изләнүләр башлана. Ул ялдыз нәкый кызы Исенбәт. Ул Зинфия Сайдашева, Мәхмүд Нұғматҗанов э-э нә әйтәп киткән Людмила Атанова Күптәнге әй уфа, уфа музыка белгеше. Әйбет менә шушы иптәшләр, шул музыкатлар, музыка белгечләре Султан Гавашинның бүтән мирасын әйбет барлап чыгаралар. Аның 94нче елда аңа хәтле дә китаплары дөнья күрә. Газиль Мөхәммәтов Хәсән Султан Гавашин менә турында күрсәттем. Әйбет бу Йөлдөз Нақиевна, Исәмбәт башкарып чыгарган бу хезмәт мотор хезмәт. Uh, Sultan de э алған алган бу җыентыкта Габашиның иҗатына материаллар һәм изләnewләр тупланган. Моның яңычарагы суңгы елларда чыкканы. Менә соңгы китаплардан ул Султан Габаши дип менә байытылып чыгылган бик матур иштәлекле китабында Габашиның үзеннең автобиографиясе дә китереле, аның мәкаләләре дә китереле. Менә инде төзегән музыка белгече Гөлнөр Билял үлнел биляловна бик яшлык китеп барды бик яшлык китеп барды бу китапларны эге вафат булды ауыр яман җирдән шул тиклем матурытып эшләде бу китапны Мин диссертация язганчыларда да аның белән һәр вакытта да тиге аралашып торганда Һәм менә шушы Гөлнур Билалова, Билаловна Губайдулина менә шушы җинтекна башкарып чыгарды. Монда безнең Султан Габәшиннең үзеннең музыка, татар музыкасы буенча ничек ясыния операсы ничек язылган туынча, шул Яңа Лев журналындагы интервьюсы, ә менә Макаровның, Маклыгин, Баражников, Сарихов, Губайдуллиналарның төрле яктан хор эсәрләре хор сәнгать өлкәсендәге булган эшләренең анализлаган үстәмдәге мәкаләләр бар. Аның фольклор экспедицияләре буенча яшланган, аның мадал гармониясе буенча, аның иҗадында э композитор методын ашып берген мақалалары бар. Шуның өчен бу бик тә қадірли китап, минем ишим истер китабы дип әйтсәң дә була. Монда истер китаплар минем бу китапларны мин алып килдем. Менә якындан карарсыз да. Менә бүген көндә әлбәттә без Султан Габашиның иҗадын ирәнергә тиешбез. Шулнакта без аның иҗадын белергә тиешбез. Хәм тагын да килә. Кызганыш Казанда да, Уфада да Соттанга башының хакаяли түгел, аның аңа багышланган тактага юк. Хатер токтасы. Мине безнең бөтен дөнья татар конгрессы дитек Марс афенди Тукаев бездә монда Хукмай тарафында. Мин инде заманда бер конференция да, козы узган конференция да көтәрип чыккан иде миндә. Ләкин ничектер читтерәк калдым аның өчен Казанда факат булып, кыяга тотып, кабинеттан кабинетка йөрәгә кирәктерме, белмим. Ләкин ниндидер тавып, вакыт тавып, урынын тавып, Султан Габашның Казанда, Султан Габашның Уфадагы токталармашырга кирәк. Уфаға килгенде Галия мәдәрәсесінде оқыған кіші. Шулук, Сайфи Кудаш, Шейзада Бабич, Галимжан Ибрагимовлар шушында, шулар кырында Султан Габашиның де таптасы тұрса, біздің көңілдерге тұнышлық болыр еді, оның рухын атар, нендедер шынды бағышлау болыр еді. Қозанға келгенде, Қозанда музыкал техникум, оның бинасы Карл Маркс белән Лобачевский шатында торган бина ике этажлы. Менә шушын да аны куярга була. Аны уйлап карарга кирәк. Кайсы буласын. Ләкин бу сорауны бу әйтегендә бу проблеманы күтәргә кирәк, чыгарга кирәк. Әгәр дә без шушындый шәхсләребезнең әйбит мәңгеләштерү буенча чаралар үзгәрмәсә, безнең конгрессында эше берәс сүлпән булыр иде. Әлбілемін конгрес бік зұр үшлері ол бар, ләкім мұнды шақыстарының тұрға ярамай. Мин бік де шынды тілегім бар, мені өлім, әгер де біздің татар зиялылары, татар кішілері Уфадағы, мәне біздің әйтік, біздің мәне шушы кұлып, дискуссион кұлып, Нәфсе ханым алып барған бу клуб аъзалары да җылышып хат язып, дагы башка эшмәләр, шул безнең мондагы вакиллек конгрес ниндидер işләр алып барга кирәк, чөнки без Татар hükumәтендә дә яшәгәсләр әйдә алар бандә бәйле эш итәбез. Менә шундый берләрне монда дәүләт тарафына чыгып, мин уйлым ул кулдан килмә торган эш түгел. Аны эшләргә кирәк. Берлек Татар зялылары клубы Спикер: Идрис Газиев. Султан габашы эзләре буйлап